Көзле күңел күзгісі. Көзле фикер йозағына сүз ашқышы. Жанлы сөйлем, ихлас аралашу, көзге көз қарашып тапшыруында. Сәхнеләргә шығып басасың син, бүттін дөньябызны тутырып. Халық тыңлый сине онытылып, тында алмый тыңлый йотлыгып. Зәйнәп җырлый, Зәйнәп моңландыра, үзәкләрне үзеп җырлый шулай. Зәйнәп инде, бер кем шулай. Әсир итә алмый безне былай. Моң ағыла, ул бар тарафлардан. Диләр, тын кысыла аны яратканнан. Кара бүдрә чәчләрмене үрдерәсем килмидер. Кара бүдрә чәчләрмене үрдерәсем килмидер. Эчем ялкын, тышым салкын, сиздерәсем килмидер. Аңладыгыз, хөрмәтле телевизор караучылар, Туган тел эфир дулкыннарында бүгенге кунагыбыз күзгә күз карашып тапшыруына махсус чакырып алган зыялы шәхес, затлы җырчыларыбызның берсе, яраткан Зәйнәбебез, Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхетдинова. Хәерле сәгатьтә, Зәйнәп. Исәннәрмсез, саулармысыз, Зифа апа, Зифа ханым. Хәерле көннәр. Шундый матур ел белән яшәп китеп бара Зәйнәп. Юбилей елы белән. Әлбәттә, Туган тел каналы игътибар бирми калырга ничектер мөмкин түгел дип әйтәсе килә. Бик күп вакыйгалар да булды, сөйләшербез. Бик күп дулкынланулар да, синең өчен сөенүләр дә, ераклардан шатланулар да булды. Нинди кичерешләрдә каршы алынды юбилей тантанасы? Һәм ничегрәк юбилей көнен әйтәләр, ул ел буе дәвам итә. Әле нинди халәттә яши икән безнең Зәйнәбебез? Рәхмәт чакыруыгызга. Бик шатланып килдем. Әлбәттә, беренчедән сезне күрәсем килде. Күптән аралашкан юк идем, менә шулай утырып бер сөйләшеп алуда рәхәт сезнең белән. Рәхмәт. Инде юбилейларга килгәндә безнең инде ул көзге айлары белән авыл кие дигән фестиваль белән узып китте. Мин быел үземнең юбилейны тавын артында да концерт итеп тә уздырмадым, үземнең шәхси концертым итеп уздырмадым, мин аны авыл кие фестивале белән уздырып җибәрдем. Анда коллегаларны чакырып, әлбәттә, матур, моңлы тавышлы эксклюзив җырчылар диде, мин аларны чакыргач, шушы авыл киеләрен җырлап, шуңарга бик каты әзерләнеп җәй буена, менә шушындый юбилей, шундый кичә белән үтеп китте. Инде иң матур аның шундый мөхиттә булуы исеме җисемле булды. Авыл кие. Гәрчә берникадәр эстрада юнәлеше икенче тарафларга айкалып-шайкалып торганда, үз кимәсеннән төшеп, җыелып күңелләр икенче төрле ярсулар кичергән вакытта, борчулы заманда шул кадәрле матур исем бирдең, Зәйнәп, авыл кие. Ни өчен шулай бирелде икән? Дисәк, әлбәттә, синең җавап бар. Бу сорауга әлбәттә күпләрнең җаваплары шундук туган. Нәрсәсе бар инде аның авыл кие? Һәрберебезнең күңелендә, һәрберебезнең йөрәк түрендә бит инде ул. Авыл кие бигрәк тә авылда туып үскән балаларга. Авылда туып үскән балалар әлбәттә моңның, авылның һәм аның белән бәйләнешле һәрбер нәрсәне алар инде кичкенәдән күреп үсә. Шуңа күрә бу беренчедән инде
минем шушы авыл көйләрнең кыскаракларын, менә шундый ниндидер бер яңа яңгыраш белән яшьләребез башкаруында да менә шушы моңнарын ачып бирерлек бормалары белән бәйләп һәм дөрес иттереп менә шушы бүгенге көндә саклап калуның бер төп бурычы. Синең Instagram битләрендә мин инде гаять бик күп яшәүче, карап баручы, кызыксынучы буларак бик күп тәңгәлләрдә тукталдым әле тапшыруга килер алдыннан да. Шунда язмаң бар шундай мөселман, гади мөселман гаиләсендә тугач, синең инде билгеләнешең мөселман булып яшәү. Биредә инде син шит өлкәләргә генә түгел, син шит илләргә дә чыгып безнең моңнарыбызны таратып, илче булып йөри торган дәүләт проектларында бик күп катнашучы җырчыларыбызның берсе дип беләм мин. Беләләр дип әйтәсе килә тамашачыларыбызны. Телне саклап калуларыбызны. Менә соңгы вакытларда бик борчылдыра. Туган телгә сөюне. Син шушы горурланып, горурлык белән авыл кызы булып үсеп, шул авылыбызның моңнарын саклап, яклап, телебезнең дә сагында икәнең, шиксез сөенеч тудырып та җырлаганың сәхнәләрдән тоелып тора. Үзе ничек уйлый бу турыда, Зәйнәп? Телебез турында, аның багланышы турында, аның саклануы турында. Мин үз телемне бик яратам. Бик яратам, рәхәтләнеп сөйләшәм. Һәм инде кешенең дә матур итеп сөйләшкәнен, бигрәк инде җырчы булгач, мин матур итеп моңнарны төгәл итеп бормаларын дип әйтергә кирәк. Моң һәркемнеке бар бит инде ул күңелендә, әйме? Шуңа күрә бормаларын, халкыбызның тапшыруларын бигрәк тә нык яратам. Әлбәттә, ул инде безнең канда, мин ансыз яши алмыйм. Кая барсам да, мин күкрәгемдә, йөрәктә йөргән шушы үземнең Ходай Тәгаләдән биргән шушы ул бит инде сорап алып булмый, бәхетне дигән кебек сорап алып булмый, бер нәрсәне дә Ходай Тәгалә биргән икән. Шуны ничек тә менә кайдадыр мин аны тирәнтен иттереп һәм тиешенчә әйтеп, менә бүтән төрле халыклар килеп утырган концертларда да әлбәттә менә шушы безнең халкыбызның моңы да тирәнлеген, теле дә матурлыгын бар яклап культурасы да югары булганлыгын ачып бирәсем килеп, һәрвакыт тәкъдим итәм. Шуңа күрә инде мин үземне чиста чин татар кызы дип әйтәм. Әлбәттә, телдә сөйләшүдә нәрсәләрдер кереп китә бүгенге көндә. Ул инде колакка күп сүзләр керә, күп милләтле дәүләттә яшибез бит әйме, шуңа күрә күп сүзләр керә, нитә. Алар инде кайбер автоматым дип чыгып китә. Алары шутланмый. Нинди милләт халыклар арасына барып чыгыш ясам, мин бар. Әлбәттә, һәрвакыт таянам үземнең телемә, моңыма. Зәйнәп, безнең бик матур сүз бар бит. Хәтта ул тәрҗемә ителми торган моң сүзе. Бик кайгырып та, хафаланып та зыялылар, безнең сәнгать әһелләре дә борчылалар, моң югалмасмы? Безнең бар бит инде пентатоника, үзебезгә генә хас моңнарыбыз, мелизматика дибез бит инде. Менә шул моңнарны саклап калу, менә әле генә әйтеп үткән фикерләреңдә синең төптән уйланып, гади генә авыл кызымын дип әйтсәң дә, текстларыңнан да сизелә. Җыр текстларын бик катгый рәвештә өйрәнеп сайлыйсың бугай бу хакта. Җыр текстларына килгәндә әлбәттә төрлесе бар. Бар инде төрле җирдә чыгыш ясагачтан аның бераз теге җиңелрәкләрен дә
ничектер җырлыйсы килә, гел бөтенләй генә дә бик серьезный темалар алып бетереп булмый. Бераз бит инде тормыш булгач мондай төрле темалар бар инде, әлбәттә алып карап җырлап карарга тырышам мин дә. Киләчәктә моң сакланырмы дигәннән әйтәсе килә, сакланыр әлбәттә. Әмма ул бүтән төрле вариантларда барыбер ул моң белән яралган икән, менә җырлыйсы килеп яралган икән, ул аны үз күзлегеннән алып барыбер шушы әйләнә-тирәдәге безнең заманча мөхиттән ул барыбер күңелдә яткан моңны тәкъдим итерлек безнең талантларыбыз әлбәттә тулсыннар һәм алар тәкъдим итерләр. Моң югалмаячак бер кайчан да. Чөнки безнең моңыбыз кебек моң юк. Шыланган юк, яңгырларга калып күктән, бураннарда калып адашкан юк күктән. Көзләр җитеп, гел бер төрле язлар кайта, кичләр җитеп, гел бер төрле таңнар ата. Тынычланды, бәйрисем юк, күзәсем юк, түзәлмәслек хәлләрем юк, түзәсем юк. Тынычландым, йөрәгем бик булдыныч, бик булай яшәүләре, бигрәк тә куркыныч. Зәйнәп, менә мин Чиләбе якларында гастрольләрдә чакта тыңладым. Шул Инстаграмда рус телендә шул кадәрле матур итеп җыр башкарылды. Шуннан арысы син хәтта Печән базарында рок-группада җырлап алдың, бер юнәлеш шундый күрсәттең. Сынап караулар бар синдә дә шулай бит. Син Үзбәкстанга йөреп кайткач, мин уйлыйм инде хәзер кайсы вакыт аралыгында берәр матур үзбәк җырын чыгарыр икән дип бу турыларда. Минем бәхет кайда син дигән бер үзбәк җырым бар. Җырлыйсы килә әлбәттә. Үзбәк җырларында җырлыйсы килә. Но рус җырларын инде без кичкенәдән үк тыңлап үскән, җырлап үскән бит инде. Аларын инде һаман да алар репертуарда юк түгел, баралар. Мин аларны чыгарып җырлаганым гына юк инде. Бер 4 җырым, минем 5 җырым бар репертуарда. Шуңа күрә инде кирәк вакытта сораганда, менә аның бар шундый вакытлары җырларга Туры кирәк. килә торган. Туры килә торган вакытларында җырлыйм әлбәттә. Синең кебек зыялы шәхесләр килгән вакытта, гади генә башкаларны рәнҗетәсем килми. Әлбәттә, мин мөһимрәк мәсьәләләргә мондай сорауларны юкка гына бирмим, чөнки безнең Зәйнәп Фәрхетдинова чын-чынында моң илчесе. Дәүләт проектларында катнашып, үзебезнең туган телебез, моңнарыбыз сагында бик күп тирә-як өлкәләрдә булырга туры килә сиңа. Бу бик зур горурлык дип әйтәсе килә. Тәҗрибә, иң зур укытучы тәҗрибә диләр. Ниләр үзгәрде Зәйнәп Фәрхетдиновада бу еллар аралыгында? Элекке Зәйнәптән ни белән аерыла без яраткан бүгенге Зәйнәп? Күңел яралмышны үзгәртеп булмый. Ничек бар шулай каласың. Әмма кайбер теге тормыш да алына торган тәҗрибә белән алына торган әйберләр инде алар әлбәттә кайвакыт менә мин үзем бит инде кешене рәнҗетмәү, кешегә каты бәрелеп әйтмәү. Минем кешене нинди генә булмасын кеше шуның матур ягын күреп, аны барыбер күреп аралашу, аны күрсәтү, я булмаса ул бала икән или ни бер төрле аралашмый торган кеше икән, аны шул ягын ачырга тырышу. Менә минем үземнең күңелемдә һәрвакыт шушындый әйбер яшәде. Мин кешене юкачу гару түгел, юк дип, булмый синнән дип мин бер кайчан әйтә алмыйм. Шуңа күрә кешедән менә шушы Бик күп яклар димәк үзгәрмәде. Мәсәлән, ул барыбер кала. Мәсәлән, ул кайвакыт минем бар инде әйтә, кайвакыт дөресен генә әйткәндә, җибегән дип теге әйтеп куядыр миңа. Нигә җибеп торасың син, балам, дидер инде ул. Нигә җиб? Ну, менә шундый вакытта мин хәзер үземә әйме юк дигән бер төгәл генә өздереп әйтә торган. Юк, булмасын. Юк, алай димә син, Зәйнәп, югал кирәкми дигән шундый үземә өздереп кенә әйтә торган нине алдым. Әйтергә кирәк, көчне алдым бу тормышта. Синең Инстаграм битләрендә шундый бер язмаларыңны да күзәтәм. Ул шигырьләр турында аерым сорау булачак. Синең шундый бик кызыклы язган юлларың бар.
Күңелемне күтәрдем дә элеп куйдым сөйләргә. Башкаларда катышым юк, вакытым юк сөйләргә. Күңел белән сөйләшкән вакытларда туган шигырьме бу? Гел күңел белән сөйләшеп, аралашып яшиме? Зәйнәп, син хыялырак икәнне аңлыйм. Соңгы елларда хыялырак хатын-кыз икәнне аңлыйм. Чөнки синең шундый гел хыял белән әйтә торган фикерләрең, шигырьләреңдә яңгыраганда хыялга мөрәҗәгать итәсең. Күп кешеләрнең бит инде синең яшьтә, безнең яшьтә дип әйтергә кирәк, килеп җиткән вакытта күбрәк хыял белән яши торган шаклар тегендә артта калыбрак, кирәклеләр өчен, кирәк булган өчен. Зәйнәпнең димәк ул яклары да бик үзгәрмәгән. Менә бу күңел белән күңел сөйләшүләрең, аннары синең күңел белән күңел сөйләшкәнең, үзең белән калырга яратканыңны фотосурәтләреңдә күрәм. Башкаларда караганнар игътибар итәләрдер. Син еш кына ялгыз калырга яратасың. Еш кына ялгызлыкта син үзеңне табарга тырышасың. Миңа бик ошады, мин сәер генә көннәремнең берсендә син яңгыр астына чыккансың да, матур итеп безгә сөйләп торасың. Чыгыгыз, чыланып кирүдән куркмагыз. Шунда ук киендем дә мин чыгып киттем, Зәйнәп кушты дип. Бөтенләй икенче кеше булып кайттым. Менә син шундай постлар куясың, шундай матур фикерләр туплыйсың. Менә шул үзеңнең күңелең турында үзең ничек уйлыйсың? Сен читтән күлмәгеңнән чыгып күңелең белән сөйләшкәнеңне безнең белән дә бүлешәләр дирәк кенә. Беләсең, бу тормышта чынлап та бераз хыялырак булу ул дөресрәктер. Бигрәк тә сәхнә кешесе, сәнгать кешесенә. Ул бераз гына кайбер теге начарлыктан да саклый. Хыялыйлык. Әйтергә кирәк, сәхнә, менә без сәхнә кешеләре бүтәнчә дә үзебезгә вакыт мөмкинлектә биргән вакытларда булды. Бирә алабыз теге магып китергән мөмкинлекләр бар. Мәсәлән, шул ук үзеңне бүтән төрле ничек дип әйтим, расслаблять итеп дибезен ял иттерү дибезен дәймәсән. Я шунда шампан шәрабы эчеп куярга мөмкин. Я берәр нәрсәгә менә мин аны тормышымда менә шундый нине узганнан соң, чөнки мин ачыктан-ачык әйтергә кирәк, концертлардан соң безне бик күп банкетлар белән сөйләгән вакытлар булды, мәсәлән, әйме. Шунда бер бокал шампанский, булмаса 2 бокал шампанский, 3 бокал шампанский да эчеп куйган вакытлар, әйме. Менә ул үзенчә нитә, җиңеләйтеп җибәрә, әйме. Әмма менә тормыш шунда мин аның кирәк түгеллеген аңлап, мин бит гомумән аңардан башка мин икенче төрле үземә ял итү чараларында бирелем. Мәсәлән, менә шулай хыялый, ничектер бөтен дөнья белән, бөтен эш белән шөгыльләнеп, Күбрәк табигать күренә. Табигать Синең постларда. табигатькә чыгып, мәсәлән, яңгыр астына үзеңә мин аны булдыра алам, мин бит андый халәтне бик яратам. Нигә миңа шуның белән ял итмәскә, мәсәлән. Синең иң зур сердәшеңме күңелең? Әллә синең күңелең кебек сердәшең бармы? Минем олай дип күңелем белән ул ял итү кирәк. Чөнки менә аралашу, нитү ул бит бик нык тавыш, әлегә баягы ул бөтен бүгенге тормыштагы кеше өчен дә бик нык баса торган әйберләр. Ул урамдагы тавышлар, ыгы-зыгы, бик күп телефон, телевизор, каядыр ни чукынып утыру, ул бөтенесе нагрузка бит. Менә ул шуңа күрә ул һәрбер кеше өчен андай бер аерым гына шулай уединение дип әйтәбез бит инде, аерым ялту кирәк, әлбәттә, табигатьтә бигрәк тә менә сезнең кебек велосипедка атланып чыгып китеп әле йөргәнем юк. Әмма менә шушындый ял итүләр алар минемчә бик әйбәт, һәм ул яхшы хыялыйлык кирәк ул. Менә шундый хыяллыктан ниндидер иҗатта чыга. Тиз генә ачыласыңмы кешеләргә? Күңелең ачыкмы синең? Әллә син сынамышта булып кына, сак кына итеп кешегә якынлашасыңмы? Кешенең үзенә мөмкинлек бирәм сөйләргә, үзенә нитергә, ачылырга, карыйм мин аңарга. Нинди кеше ул? Тиз үк тоясыңмы син? Бу кеше синекеме яки ул шунда аралашу һәм шуның белән төгәл? Аралашу төгәл, төрле вакытлар була. Төрле вакыт була. Мәсәлән, инде беренче карап сөйләшкәндә карыйсың, кеше ачылып та бетмәскә мөмкин инде, яңадан бу ягын күрмәгән икәнмен дип тә уйлыйсың, яңадан араша. Юк, алай мин әйтәм бит, минем 40 кисә торган гадәтем юк. Юк, менә алданулар бик еш булмадымы? Яшьрәк вакытта бәлки әле инде тәҗрибә бар. Кешедә мин бу кешене дөрес аңламаганмын дигән үзеңә шундый әйтеп куюлар булдымы?
мин яшь якта ук алай мәсәлән егетләр белән сөйләшкәндә андый минем андый алдануым булмады. Мин барыбер ышанмадым ничектер егетләргә теге алай алданып бетеп теге колагыма теге нитеп тыңлап торып ярып киткәнем юк минем. Мәсәлән токмашка Элеп куеп әйе мәсәлән андый әйбер булмады. Бүлдерим әле, күңелемдә назлар тоям, бер кара елмаеп, бер караш атсаң да, күмеләм чәчәкле болынга, иңемнән кочаклап алсаң да дип. Бер һич шиксез бу зәфәр турында дип уйлыйсы килә. Аннары егетләр турында да кагылып үттек бит әле. Яшьрәк чакта яратылыр өчен матур булырга кирәк. Ә менә хәзер Зәйнәпнең дә яше китеп бара дибез бит инде. Ә хәзер яратылыр өчен матур булырга кирәк. Яратылып матур булырга кирәк. Менә бу Зөфәргә кагылышлы сорау иде. Зөфәрне алданрак үзе әйтеп тә бирде. Хисләр шулай ук калдымы яшьлектәге? Әллә хөрмәт күбәйдеме, зурайдымы еллар үткәч Зөфәргә карата? Багланышлар, карашлар ничегрәк Зәйнәп? Әлбәттә хөрмәт, әлбәттә менә шул яшьлектә сайлаган, яшьлектә уйлап менә кабул ителгән организмның шул кабул ителгән ниләре, ялкыннары, алар инде чынлап та кабат әйләнеп кайтып уйларга мәҗбүр итәни дип теге чынлап та шулай булганмы, чынлап та мәхәббәт булган, чынлап та ул шундый һәм аларга әлбәттә барыбер ышанып яшәргә кирәк, әлбәттә хөрмәтеңне югалтмаска кирәк. Шуннан бер төрле генә уйлый башлыйсың. Бар бит инде безнең аш-су бүлмәсе һәм үзебезнең борчылулар, мәшәкатьләребез. Шул вакытта инде тыныч кына бер-береңә менә шунда кайсыгыз ялкын теге мөхәббәт хисләрен бу яндырып җибәрергә кирәк, күптән әзрәк чагылмадылар дип кайсыгыз тиз генә гөлгә су сипкән кебек өстөреп җибәрә. Яхшы итеп матур хисләрне яндырып җибәрә. Кайсыгыз күбрәк? Бу чиракта Ират инде Зөфәр мәсәлән ул шундый актив кеше үзе. Ни түгел, бик һәрвакыт шундый булды ул, актив булды. Табын шәй дигәннән иртән мәсәлән, әйдә төш бергә шәй ичәбез. Мәсәлән, мин күкәй кыздырдым әле, сиңа да күкәй кыздырам, сиңа да кыздырыйм әле дип әйтүләр. Мәсәлән, ул шулай ук тагын бер кат нитеп китә, тормышның бер төрле легеннән үзгәртеп куя торган моментлар бит инде, әйе. Матур иттереп шәй эчеп нәрсәдер уйланып отырган Зәйнәпне, Зәйнәп, сөтең ташты дип көннәрдән бер көнне. Ә Зәйнәптә ул вакытта ниндидер җыр эчендәме ул, ниндидер моң илендә йөриме? Зәйнәптә әле куюын куйган ул сөтне, әмма Зөфәр белә ул сөтне барыбер ул миңа карап бетәргә кирәктер инде. Зәйнәп теге китте үзенең елаһи дөньяларына чумып дип. Ул беренче тапкыр гына булмагандыр, шуңа ул мин башта искәртеп йөри. Менә шунысы да бит инде аның мөһим. Һәм бу сорауны бирсәң була, бирмәсәң була, күпләрне инде тыңгысызлый, ничек, нишләп бик зур чараларда гына бергәләр, Зөфәр йырламас булды дип инде. Мин инде уйлыйм, бирсәң була, бирмәсәң була бу сорауны. Мин беләм, мин аңлыйм һәм күпләр дә, ләкин Зәйнәп үзе ни әйтер, әзрәк борчылып яшәүчеләр өчен. Күп үзгәрешләрне ул кабул итә алмый. Мәсәлән, шул ук безнең үзебезнең сөйли торган шушы эстрадабыз, шушы сәхнә тирәсен карасаң, ул кайбер әйберләрне кабул итә алмый. Нигәдер менә ул консерватив белә, менә шулай булганда яхшы була дип. Һәм ул шул юлыннан бер кайчан да китми. Шуңа күрә менә Зәйнәп шул кадәрлек киң даирәдә халык өчен җырлап, Зәйнәп алкышларга күмелеп кайтты, өйгә ишекне ачты. Монда Зөфәр Билалов көтеп тора бит инде. Хәтерегезгә төшерәбез, тормыш юлдашы, хуҗалыкны алып барырга кирәк, барысында менә булай дип куярга кирәк. Бу якка килеп кергәч Зәйнәп ишекне ачамы, тапшырып барысында, яки анда да һаман Зәйнәп Фәрхетдинова булып яшиме? Юк инде, алай булмый инде. Алай булмый, без сәхнәдә без һәрвакыт инде сәхнә кешеләр булдык. Сәхнә артында без ана шул теге тапчкадан. Мәсәлән, һәм үзебезнең шундый гади, үзебезнең мөгамәлә һәм шулай ук тормышка чумган кешеләр. Әлбәттә, гаилә булгач, күп үзенең проблемасы, күп кенә ниләр белән, эшләре белән килеп җилкәгә утыра бит инде. Шуңа күрә сәхнә инде ул сәхнә, ул һәрвакыт матур булды. Безнең сәхнә артындагы бер кайчан да эшебез сәхнәгә чыкмады. Әлбәттә, һаман да елмаю, һаман да шул матур итеп халыкка тапшыру, монда халыкның бер нинди ни дә юк. Гайбе, кызыксына, инде яраткан җырчысы белән кызыксына бит ул. Ул бит
үзенә теләгән кешесенә шумып китеп, аның гаилә халәтен дә беләсе килә. Һәм бу нәүбәттән улларыгыз хакында әйтми булмый. Акбулатның бит инде бергә чыгып концертларда, бергә матур итеп ул инде чынлап та уң кул кебек булып йөргәнен дә белеп киттек, якын күреп алдылар. Һәм без клипта күрдек. Фуатның да бик матур итеп җырлап алганын. Аның ничек юллары, ул үзен җырлатып караума яки уйланып калу булдымы әлеге бигрәк борчулы заман бит инде. Бу хәлдә җегетләр ничек берәрсе өйләнеп, уны кайтарыйга әле әни җырлап кына йөрмәсен дияргә тырышмыйлармы? Әйдә әле Зәйнәп теге якта утырганнарның теге кышынып торган җирләренә әзрәк су сибик. Әле өйләнмәделәр әле, малайлар өйләнмәделәр. Әлбәттә инде Акбулат шулай ук үз сүзе белән үз теге ул тырышып йөри нәрсәдер үзенең күңелендә булган шулы неен ачырга, үзе шунда көйләрендә язгалый, сүзләрендә язгалый. Менә алар бергә Зөфәр белән анда укаләти менә каралы монда нәрсәләр кирәк дип шулай итеп төзәтмәләр кертә дигәндәй, ул инде менә үзе эзләнеп йөри. Мин кушмыйм, мин аңарга нитмим, таләп итмим дигәндәй. Менә үзенең күңеле шундый. Зәйнәп нинди килен көтә өйгә? Эй, тыңлыйсылары килә бу сорауларга җавапларны һәм оныгы тугач Алла бирсә дип куйыйк. Нинди нәни булыр икән дисәк? Безнең гаиләгә кергән кеше, һәрбер гаиләгә кергән кеше, ул бит инде ничек тә ул андагы традицияләрне, андагы гадәтләрне, ул барыбер акыллы кеше булса, ул кабул итәргә тиеш күпмеседер өлешен. Ул теге юк, мин булай кабул итмим, булса кирәк, мин нишләп мин аларча дип әйтү андый категорический булса, ул әлбәттә барыбер кайсы гаиләгә килеп кергән кеше дә минемчә инде бик дөрес түгелдер дип. Менә ата-анага безнең бит бөтен халкыбызда элек-электән бит ул өлкәннәргә игътибар, хөрмәт дигән әйбер тәрбияләнгән, бирелгән. Бөтен гаиләләрдә шундый әйберләр саклана. Һәм ул сакланырга тиештер. Чөнки әлбәттә ул югалмаска тиеш. Иң матур җиргә тагын бер тукталыш. Instagram битләрендә миңа яңалык ачылды гына дип әйтмим мин. Сине тамаша кылганнар шул ук социаль челтәрләрдә шигырьләреңә игътибар итә башладылар. Кайда яткан бу күңел диләр, мин дә шулай дим. Менә бу шигырьләрне укыганда философик күңелең килеп чыга. Менә бая әйткәннәрдә син әзрәк кенә теге хуҗалыкка кайта торган күңел барыбер теге өстенрәк әйттең. Ә менә шигырьләрдә син үзең генә түгел, мин сине тоемлыйм, шулай дип халыкта шулайдыр. Тамашашыны да һич кенә дә ялганлый алмый торган юллар килеп чыга шунда. Юк, менә шигырьләрдә шулай. Үзенчәлекле каләм, үзенчәлекле йөгертү ул каләмне, үзенчәлекле караш, синең хәтта җөмлә төзелешләре бүтән шагыйрьләргә ошамаган. Ник электән язганнар бар иде, әллә син җырат итмәй тордыңмы чыгарырга? Бик матур шигырьләр. Алар синең кайсы вакытта ургылып чыгып, син халыкка бәян итәсең. Нәрсә әйтәсем килә? Беренче рәхмәт, андый инде игътибар иткәнегез өчен ул юлларга. Ул мөхәлләттән әлегә дә ничектер бер шул бер кешенең баш бурышыннан да килеп чыгарга мөмкин. Андый әйберләр ниндидер бер шул темага нәрсәдер язасы килү генә. Мин инде үземне алай менә шул үземнең күңелемне ничектер шушылай бәйлисем килә. Аны шул кадәрлек иҗатчы булып, шул кадәрлек син шәхес булып та, шул кадәрлек тамашага кыенсынып чыгарасың. Һәр вакыт шигыреңне язгач, мин ансына әзрәк сине урышып та куям. Ник алай итәсең дип. Бик тәнкыйтьләми генә укыгыз инде дигәннәре бар. Шуннан шулай итеп чыгарасың инде. Бик уйлап кына инде сезнең карамакка бирәм, ул үземнең күңелем генә дип. Ләкин аларның кайберәүләрен бер генә укып чыгу белән аңлап та булмый. Кабат-кабат кирегә кирәк. Анда шундый фәлсәфә, тирәнлек. Анда шушы сорауга да алып килә шигырьләрең. Синең бер җирдә язмаң бар, шулай дип язып куйгансың Инстаграмда. Вакыт узу белән дә уңалмаган яралар бар, төзәлмәгән яралар бар. Шул яраларга бармы алар дип сорау юк, чөнки мин аңа җавапны шунда ук таптым. Аларны урыннарына утыртып куярга үзеңне җиңү өчен җыр, моң кирәк. Хәтта син үзеңнең халәтеңне шул шигырьләр аша түгел, җырмың аша үзеңнең йөрәгеңдә яшәгән кайбер вакыт чыгарып чәчми торган яраларын да җырларың, моңнарың аша халыкка җиткерәсең икәнне танытыр. Менә бер-ике генә җөмлә ул, шул хәтле зур мәгънә әйтелгән. Бу хакта син ни әйтер идең? Бармы синең җаныңда шулай җырларың аша гына үзең тоемлап яраларыңны ямап килгән вакытлы аралыклар? Әлбәттә без бөтенебезнең күңелендә тормышта бит инде үскәндә
яшәгәндә тыңлап, ишетеп, үткән буыннарыбызның ниләрен, хәлләрен, мәсәлән, авырлыкларын, мәсәлән, ул бит безнең йөрәккә бик нык ярылган, бигрәк тә безнең чор кешеләренә һәм сезнең чор безнең әниләр сугыштан Арты балалары. арты балалары, сугыш вакытында туган балалар. Минем әни үзе блокадада да эшләгән кеше, бик күп авырлыкларны күргән кеше. Алар бит инде без, мәсәлән, кич утырганда да нәрсә турында сөйләшәсең. Мәсәлән, алар бит нәсига ниндидер бер мәхәббәт нәрсәләр түгел, ул бит тормышның нинди авырлыклар белән бирелгәнен, ничек яшәгәнен, әби бабаларның ничекләр яшәгәнен, шулай итеп сөйләшенгән сүзләрдән күңелдә җуелып калган әйберләр, менә ул кайвакыт минем шул язган юллар күбрәк әнигә барып бәйләнә. Мәсәлән, мин аны җырларны сайлаганда да менә Зифа апа, мин күбрәк менә мин әнинең язмышы белән бәйләп, менә авыр җырлар бар, ялгыз бакча, мәсәлән, ялгызлык турындагы мәсәлән җырлар, әйме шул ук менә аның халәтеннән чыгып ничектер туган җырлар алар. Sularda sal yüzerler, yılğalarını gizədir. Sularda sal yüzerler, yılğalarını gizədir. Özünü bilə sağınımını künelkəyim sizədir. Özünü bilə sağınımını künelkəyim sizədir. Bir рәхәтләнеп көлдем. Беренче, икенчесе. Шунда соңгы вакыт, тапкыр соңгы вакыт bir рәхәтләнеп еладым дигән мисалларны китерә алабызмы? Менә бу Зәйнәптә юбилей елында тәҗрибә тупланган Зәйнәптә бик күп үзгәрешләре булмаган, ләкин бик күп яклап үзгәргән тәҗрибәсе тупланган Зәйнәпкә шундый сорауны бирергә кыюлык алам. Миңа ни әйтәдер, һәм инде ул электән борынлардан килгән безнең халык, һәм без кычкырып, шаркылдап, сибелеп көлергә дә кирәкми, һәм ярсып еларга да кирәкми дигән минем гомеремә аны онытасым юк. Һәм кайвакыт әлбәттә җылайсы килгән вакытлар була, мин үземне кулга алам, шулай итеп шул сүзләрне искә төшерәм. Кирәкми, кешенең алтын уртаклыгы булырга тиеш, золотая серединка дигән әйбер бар. Шуңа күрә әлбәттә җыламый булмый, андый әлбәттә хәсрәтләр җыларлыгын әлбәттә дөресен әйтергә кирәк, бирмәсен, биргәннәргә Алла ярдәм бирсен. Андый зур хәсрәтләрне шуңа күрә бөтенләй онытылып бетеп, я неңне башыңнан отып, шаркылтап көлергә ярамый. Кирәкми ул. Минем гадәтем түгел. Миндә юк андый хәл. Һәм шулай ук шуның кадәрлек үкси еларлыгын күргә язмасын. Ул әлбәттә алай итеп юк барга тормышның бик шундый бөтен кешенең башыннан үтә торган әйберләр бар. Гадәти әйберләргә бик артык нитергә ярамый. Ике тарафында да кулга алу дигәне мөһим. Без сөйләшәбез, талгын гына, матур итеп сөйләшәбез, һәм җырлар моңланды, тормыш моңланды. Моңланды күкләребез, моңга тулдык. Бик авыр вакытларда, менә безнең бу сөйләшеп утыруларда, ләкин яшәү дәвам итә. Нинди генә чорында да сәясәтнең нинди генә чагы булмаган. Шуңа күрә тын гына шундый кичерешләр синең белән сөйләшеп утыру халкыбызга да бик кирәк булыр дип уйлыйм. Зәйнәп, уллар бар синдә дә, миндә дә уллар бар, кияү бар, оныкларыбыз бар. Бу борчылуларда синең ниләр уйландың репертуар өстендә? Менә син әле бу көннәрдә дә бит чыгыш ясамый тормыйсың. Синең әле безнең Башкортстанга киләсең бар декабрьдә. Зәйнәп, бу хакта һәм бүгенге репертуарлар хакында әйтеп китсә, безнең яшьләребезгә дә үрнәк булыр иде. Тыңлап торган апаларга, ниләргә, бүген йөрәкләре өзелгән гаиләләргә җанга майда булыр иде. Әлбәттә инде репертуарга килгәндә бүгенге тормышның менә аның бит инде алдан ук бер нигә килде. Беленеп торды бит инде ничектер баруы кайсытыр якка үзгәрәчәге, үзгәреш алачагы күренеп торды дигәндә, әлбәттә ул йөрәктән үзми калмады башта ук.
баштук минем репертуар мәсьәләсендә күңел үзеннән үзе эзли башлады. Бүтән әйбергә игътибар итми, бүтән тема эзли башлады. Мәсәлән, минем шундук ничек сезнең хәлләрегез дигән тукталдым. Алдым һәм әлбәттә менә чыгарырга дип йөрим инде ул җырны яңадан инде күптән менә үткән елның ноябрь айларында ук инде бер төгем дигән сүзгә игътибар итә башладым. Бер төгем дигән җырны туды. Ondan соң яңадан килеп шулай ук язмышыңнан зарланма дигән сүзләр. Алар тик менә түгел, без күрмәгән, ишетмәгән әйберне безнең күңел алдан тоемлый кебек тоелды миңа. Һәм минем репертуарга инде шундый җырлар да керде. Ансыз мин берничек тә аларны урап узып китә алмадым бу аралар. Һәм әлбәттә юбилейга килгәндә инде менә май айларында, апрель айында минем күңелемә ниндидер бер язгы бер хис белән бергә үземнең репертуарыма үткән елларда башкарган җырларны тере инструменталь башкаруда концерт эшлисем килде. Үткән бу 22нче елның маенда мин филармониядә бер концерт куйдым. Йомшак концерт, сез әйткәннән шул лайт концерт дидек инде без аны. Менә минем шул яз айларында йөргәндә шушы алдагы шушы юбилейымны да әле бит әле августка кадәр репертуарыма шулай ук санама күк санама елларымны дигән шундый репертуарымда җырлар белән язгы хисләнү, хыяллану белән мин бер шул концертны эшләп куйдым. Алдым шул тегелек елларда җырлаган җырларны һәм шушы менә шушы үткән инде тормыш нигә иҗатка бер бәя биргән кебек инде. Нишкә диләр сине күңел, ничексың өзелмисең. Шыдарлык хәлләр югында, шыдыйсың сиздермисең. Сызланган чакларың була, сызлыйсың белдермисең. Күңелең кешенеке дип, кешедән белдермисең. Тапшыру ахырына йөгергәндә синең белән әллә күпме сөйләшеп утырып була, әллә күпме сораулар да биреп була, ләкин тапшыру кысаларына бирелгән вакыт йөгерә. Әйтәсем килә, әлеге дә баягы синең сүзләреңә кайтып, өметләнеп, эш белән матурлыкка омтылып яшисем килә. Чөнки хыялсыз кеше канатсыз кош дип яза Instagram битләрендә Зәйнәп Фәрхетдинова. Безнең халкыбызның сүзләре бөтенесе дә алтын. Бик рәхмәт исегезгә калдырганыгыз өчен. Әлбәттә, шулай итеп чакырганыгыз өчен, зурлаган өчен халык алдында, һәм инде әлбәттә безнең эш инде халык алдында, һәм әлбәттә һәрбер безнең күңел яхшы булсын, һәм әлбәттә дөньялар тыныч булсын. Менә иң зур теләгем шушы. Рәхмәт. Туган телне нурлы итүче нурлы җаннарның берсе Зәйнәп. Зәйнәп кебекләр. Туган телебез булай да халыкка бик якын. Безнең эфир дулкыннарын яратучылар бик күп тирә-як өлкәләрдә дә карыйлар. Аллага шөкер, җитәкчелеккә дә рәхмәт әйтәс килә, мондый мөмкинчелекләрне булдырган өчен Зәйнәп. Һәм мин барыбер да синең фикерләр белән тамамлыйсым килә, үзеңә матур теләкләрдә калып. Зәйнәп булай дип тә язып куя. Иң мөһиме, киме карап, кымга утырмасын, терәлмәсен. Әгәр дә монсы нәрсә дигән сүз була инде дип куя ул язып, һәм үзе җавап бирә. Терәлә икән, үзең этеп чыгарырга кирәк, һәм тукталмагыз дип әйтеп куя. Яхшы кешеләр янында булсаң, матур кием берәр алып кисәң дә, ниндидер яктылык булып киткән кебек. Бүген менә туган телнең кунагы безгә шундый хайран матурлык калдыра. Зәйнәп, күзгә күз карашып, тапшыруына килүгә зур рәхмәтләр әйтеп, уңышлар гына теләп, булай дип әйтер идем. Тукталмасын моң агымың халык күңеленә озын-озак еллар. Татарстан, Башкортстан дуслыгын саклап, яңгырасыннар уртак җырлар, матур җырлар, бәйләп торсын гүзәл җырлар. Хөрмәтле телевизор караучылар.
Бүгенге кунагыбыз Татарстанның халык артисты, тыңлап та туймас җырлары, моңнарыбыз белән ничә еллар халык күңелен иркәләп яшәтүче Зәйнәп Фәрхетдинова булды. Әгәр дә тапшыруларыбызны бер караганда күрми калдык дисез икән, һич тә хафаланмагыз. YouTube Зифа Нагаева каналына кереп аларны әлдән әле карый аласыз. Хуш булып торыгыз, өметтә булыйк, ышанышта булыйк.